Xayrlı kеш исәміз эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Фәнис Камал ботаны бергә башлыйбыз. Әйдәгез тасырның 100 еллыгы тарихын вакыйгаларын барлык. 1927 елда бу көнне тасырны халык комиссарлары советы рәсми рәвештә латин графикасына күчү турында карар чыгара. Әмма 12 елдан татарны башка яңалык та көтә. Рәсми язу буларак кириллица кабул ителә. 1937 елның 3 августында Казан педагогика институты доценты, Казанның мактаулы гражданины Габделхамид Апанаев атып үтерелә. Аны контрреволюцион эшчәнлек алып барганы өчен кулга алалар. 1942 елда бу көнне Краснодар краеның Майкоп шәһәрендә Константин Васильев туа. Рәссам Казанга 1946 елда гаиләсе белән күченеп килә. Ул безнең республиканың танылган рәссамнарының берсе булды. Хәзер исә бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Пневмония белән авыручылар узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Каждую неделю почти 600 случаев пневмонии ставится только лишь по наличию изменений на компьютерной томографии. Сәламәтлек саклау тармагының хәле ничек? Рәмзилә Гафиятуллина шул хакта. Уен майданчыгындагы идән ярыгыннан егылып төшеп баш миенә зыян килә. Әлмәттә булган хәл буенча җинаять шаштылар тулырак Гөлназ Сейфетдинова. Казанда Сергей Королёв истәлегенә мемориаль такта ачылачак. Такой великий человек. Казанның башка тарихи объектларында нинди төзекләндерү эшләре бара? Руслан Сидинов кызыксынды. Мәскәүдә кунакта. Все вот в душе вспоминает, как вот жили, как мы воспитывались. Татарстанның иң өлкән ветераны Мәскәүдә десантчылар көнен ничек билгеләп узган? Илгиз Шакуров. Без ярым хәрби шартларда эшлибез. Бүген Татарстанның сәламәтлек саклау өлкәсендәге хәлгә министр Марат Садыков шундый бәя бирде. Пневмония белән авыручылар 2 тапкырга арткан, план буенча тиешле тикшеренүләр яртысы да уздырылмаган. Диспансеризация әле дә үткәрелмәй. Алгы фронтта коронавирус белән көрәш барса, тылда башка мәсьәләләр чишелешне көтә. Инде 4 ай ярым шулай. Алда грипп сезоны. Бүген министрлык белән Роспотребнадзор ярты елдагы эшчәнлегенә нәтиҗә дә чыгарды. Алга таба медицина системасыннан нинди яңалыклар көтелә? Рәмзилә Гафиятуллина дәвам итә. Система находится на военном положении. Кышын грипп орбидан хәлсезләнгән тармакны язын коронавирус аяктан йыкты. Мондыйны күргән юк иде әле ди табиблар. Яңа дошман шактый мәкерле булып чыкты. Аны дәвалау буенча методик тәкъдимнәр генә дә 4 ай эчендә 7гә төрләнә. Шушы шартларда ялсыз гомерләрен куркыныч астына куеп хезмәт куйган табибларга һәйкәл куярлык. Говорить о победе. Коронавируслы инфекцияны җиңдек дияргә иртәрәк, әмма сәламәтлек саклау тармагы һәм хезмәткәрләребез бу көрәштә сынатмады дип әйтә алам. Әмма көрәш корбаннарсыз булмый. Коронавирус электрүчләр арасында 364 медицина хезмәткәре дә бар. Берничәсе инде гүриясе. Бүген аларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Кеше гомерләре өчен аяусыз көрәш нәтиҗәсе. Бүген Татарстан коронавируслар саны буенча Идел буе федераль округында иң соңгы урында. Илдә нибары 81-нче. Әмма кайбер районнарда хәл киеренке булып калган. Бүген аларның исемлеген игълан иттеләр. Моннан тыш Роспотребнадзорны пневмонияләр саны арту бурчыга сала. Узган ел белән чагыштырганда үсеш 2 тапкырга. В середине мая текущего года Май уртасыннан, ягъни медицина оешмаларында компьютер томографиясын күпләп үткәрә башлаганнан бирле җиңел формада пневмония белән авыручылар узган ел белән чагыштырганда 4 тапкырга диярлек артык. Атна саен шундый якынча 600 очрак ачыклана. Бөтен көчне коронавирус белән көрәшкә юнәлтү аркасында башка авыруларга игътибар кими. Премьер-министр сүзләренә караганда, хастаханәгә салу күрсәткече 20, сыргауханәләргә мөрәҗәгатьләр 26%-ка кимегән. Моннан тыш 1000 ярым кешегә планлаштырылган ярдәм күрсәтелми. Ярты еллык нәтиҗәсе буенча кайбер күрсәткечләр яртылаш та үтәлмәгән. Мы ожидаем отсроченные негативные результаты. Моның күңелсез нәтиҗәләре булмый калмас әлбәттә. Беренче чиратта йөрәк-кан тамырлары, эндокринология, нерв авырулары, ашказан әчерләре турында әйтүем. Моңа өстәп халыкның физик активлыгы кимү, күбрәк эшчү, артык борчылу, изоляция чорында психосоматик киеренкелек арту да күзәтелде. Хәзер хастаханәләр әкренләп планлы эш режимына кайтырга тиеш. Бүгенге утырышта шундый бурыч куелды. Диспансерлаштыру тургызыла. Әлегә аны 170 мең кеше генә үткән. План буенча 677 мең кирәк. Моннан тыш районнарга күчмә сырхау
дәваханәләр чыгып китәчәк. Хәл аеруча авыр булган районнарга республиканың әйдәп баручы медицина үзәкләрен беркетергә кушылды. Нам необходимо предусмотреть достаточный коечный фонд для лечения пациентов с инфекционными заболеваниями и возможность развернуть дополнительные койки в случае осложнения эпидситуации, в том числе в период подъема заболеваемости гриппом и ОРВИ. Хәлнең авырлыгын аңлап, әле пандемия башланган чорда ук Казанда йогышлы авырулар өчен яңа хастаханә төзергә алындылар. Бу президент Рөстәм Миңнеханов башлангычы. Яңа бинаны рекордлык кыска вакыт эчендә сафка бастыралар. Аның ачылышы киләсе атнага планлаштырылган. Яңа хастаханә 232 урынга исәпләнгән. Ихтыяҗ килеп туса, бу күрсәткечне 2 тапкырга арттыру мөмкинлеге бар. Моңа кадәр профилен үзгәртеп, коронавируслыларны кабул иткән хастаханәләр дә элекке режимда эшли алачак дигән сүз. Август урталарына күп хастаханәләр планлы эш режимына кире кайтыр дип өметләнәбез. Моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Иң мөһиме коронавируслы инфекция артка чигенә башлады. Сыналдык, әмма сынатмадык ди табиблар. Берәү дә китмәде, берәү дә юк дип әйтмәде, барсы да эшли. Әмма тынычланырга иртәрәк, инде көзгә кирип барабыз. Бу ОРВИ һәм грипп баш калкыта торган чор. Димәк, табибларга эш икеләтә, эшләтә арта дигән сүз. Урын өстенә егылмас өчен вакцинацияләү кирәк. Быелга план 60%, бу 2 миллионнан артык халык дигән сүз. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Йогышлы авырулар өчен яңа хастаханәнең ачылышы 10 августка билгеләнгән, ягъни нәкъ бер атнадан 4 катлы 1700 квадрат метрлы бинаны нибары 100 көн эчендә салдылар. Бу үзенә күрә рекорд. Гадәттә мондый капиталь корылмаларны сафка бастыру өчен ким дигәндә ел ярым вакыт кирәк. Аннары әле җиһазлар кайтканын көтәсе, ә монысы төзеп бетерүгә, кулланылышка әзер. Эчендә бөтен нәрсә дә бар. Коронавируслылар өчен Кытайда да хастаханә салганнар иде нибары 10 көн эчендә. Әмма аның вакытлыча госпиталь булуын искәртеп үтәргә кирәк. Бүген төзүсәң, иртәгә сүтеп алырлык кына. Казандагысы исә дистә еллар хезмәт итәчәк. Оборона министрлыгы төзи торган медицина үзәкләре дә безнекенә тиң түгел. Дөрес, аларны 100 көннән дә тизрәк сафка бастыралар. Тик проектлары модульле, ятаклар саны да кимрәк. Исегезгә төшерәбез. Россия премьер-министры Михаил Мишустин бездәге хастаханәне бөтен илгә үрнәк итеп куйган иде. Чит илләрдән кайтканда республикага керү өчен хәзер яңа кагыйдәләр бар. 2 атналык карантин гамәлдән чыгарылды, ләкин кайтып 3 көн эчендә ковидка тест тапшырырга, Россия дәүләт хезмәтләре порталында анкета тутырырга һәм шунда ук тест нәтиҗәсен беркетергә дә кирәк. Бу хакта бүген журналистларга Роспотребнадзор идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Анкетаны рейска теркәлгәннән соң да соңга калмыйча Россиягә очканчы тутырырга кирәк булачак. Всю выгрузку. Бу порталдан барлык мәгълүмат оператив рәвештә безгә килеп ирешәчәк. Тест тапшырмаган кешеләрне дә шуннан ачыклыйбыз. Ул кешеләрнең хәле начарланган очракта алар табибны өйгә чакыртырга тиеш була. Ялга яки командировкага җыенучыларны яңа кагыйдәләр белән үзләре эшләгән оешмада таныштырырга тиешләр. Чит ил кешеләре һәм гражданлыклары булмаган затлар Татарстанга эшкә урнашыр өчен килә икән, аларны әле дә 2 атналык карантинга җибәрәләр. Ял итәргә читкә чыгу артык кыйммәткә төшәргә мөмкин. Александр Суворов теплоходының экипажын һәм андагы пассажирларны Түбән Новгородта изоляциягә җибәргәннәр. Экипаж вәкилендә коронавирус табылган дип хәбәр ителә. Бортта ял иткән һәр кешене Роспотребнадзор тикшергән һәм шуның белән ял тәмамланады. Әлеге теплоход Казаннан 27 июльдә кузгалган була. Хәзер әлеге очракны транспорт прокуратурасы да тикшерә башлаган. Ул балалар өчен куркыныч булган. Бүген Татарстан буенча тикшерү комитеты балалар майданчыгында килеп чыккан хәл изеннән җинаятьче дә кузгатты. Бу елларда әлбәттә 3 яшьлек кыз 2 метр биеклектән егылып төшә. Ул уйнаган таучыкның идән токтасы урынында булмаган икән. Баланы Казанга хастаханәгә озаталар. Бик баскычларда менеп җиткәч урыны белән токталары булмаган идәне дә Әлмәтнең бу уен майданчыгын социаль челтәрләр аша һәркем күрде. Бәхетсезлек очрагыннан соң 3 яшьлек кыз шушы буш арадан 2 метр биеклектән егылып төшә дә инде. У нас ребенок достаточно часто... Кызым Ултауда гел уйный иде, беребез дә төзек түгел дип башыбызга да китермәдек. Егылып төшүгә кызымны әнисе белән хастаханәгә илтәләр. Ник ул такталар беркетелмәгән, ул кем алган аларны, ник карамаганнар? Минемчә, балалар өчен корылмаларны кемдер үз белдеге белән сүтә алырга тиеш түгел. Хәзер кыз әнисе белән бергә Казанда ДРКБның нейрохирургия бүлегендә баса, йөри, кысмый башлаган операция таләп ителми ди табиблар. Ребенок в средней степени тяжести. Хәзер кызның хәле уртача авырлыкта, үз аңында сорауларга җавап бирә. Баш миенә җиңелчә зыян килгән. Баш авыртуы бетмәде әле, мондый чакта ул гадәти. Берәр атна күзәтү астында булачак. Әлеге факт буенча куркынычсызлык таләпләренә җавап бирмәгән хезмәт күрсәтү матдәсе буенча җинаять эше ачылды. Шуннан соң бу майданчыктагы идән такталарын кагып та куйганнар.
По данному факту следственный орган следственный. Бу факт буенча тикшерү комитеты җинаять эше ачты. Булган хәлнең барлык нечкәлекләрен ачыклау буенча кирәкле тикшерү эшләре алып барыла. Бу эш прокуратура күзәтүендә дә. Социаль челтәләрдә баланың гөнүи турында мәгълүматлар алгач, Татарстан прокуратурасы тикшерү оештырды. Тикшерүне Әлмәт шәһәр прокуроры алып бара. Аның нәтиҗәсе билгеле булгач, тиешле чара күреләчәк. Балалар катнашында бәхетсезлек очраклары әле бер, әле икенче шәһәрдә була тора. Әле июльдә Чаллыда башта балалар утырган аттракцион ватылган иде. Шуннан соң ук бер бала фонтанга егылып төшә. Саклагыч рәшәткәләрнең берсе үзеннән үзе ачылып китә. Төзек булмый. Шулай ук бу фактлар буенча да җинаять эшләре ачылды. Тикшерү дәвам итә. Гөлнас Сәфиддинова, Вероника Гайнетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Тиздән Казанда тоналган конструктор Сергей Королёв истәлегенә мемориаль такта куелачак. Ул Бөек Ватан сугышы елларында Казан авиация заводында бош инженер булып эшли. Быел гына Казанда 17 һәйкәл төзекләндерелгән мәдәни мирас объектларында эш ничек барганын Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Какой Королёв? Это же дядя Сережа. Галина Тарасова 75 ел элек Сергей Королёвка бер төркем бала шагалар белән шулай җылы итеп эндәшкәннәр ди. Олысы кешесе аңа хөрмәт белән карый. Здесь жил великий человек, который придумал наши ракеты. Сергей Королёвның тормыш юлы Татарстан Казан белән дә бәйле, чөнки ул Әлләдов урамы 5-нче йортта 1944 елдан 46 елга хәтле яшәгән. Атаклы конструктор Сергей Королёв ракеталар өчен двигательләр ясый торган була. Быел аның хөрмәтенә ул яшәгән Әлләдов урамында мемориаль такта да куелачак. Особое внимание уделено... Язмышлары республика белән бәйле булган күренекле шәхесләрнең истәлеген мәңгеләштерү эше дәвам итә. Быел гына 17 һәйкәл төзекләндерелде. Казандагы 564 мәдәни мирас объектларының һәрберсе шулай ук аерым контрольдә Бауман урамындагы кунакхана бинасының проекты әзерләнә. Казанлыларның һәм кунакларның яратып өлгергән Ширеккүл паркы шулай ук төзекләндерелә. Гашыклар капкасын яңарталар. Согласно проекту в парке. Проект буенча павильоннар куела, территорияны төзекләндерәләр, арка шулай ук яңартыла. Казан мэри Илсур Метшин шәһәр үзәген күп катлы йортлардан, яңа төзелешләрдән саклап калу җиңел булмавын белдерде. Кайчагында президентның мөһим карары да кирәк булган. Что называется, один блатной, второй еще блатнее. Табыш артыннан куучыларга шәһәр үзәгендә күп катлы йортларны салырга ирек бирмәү ведомствоара комиссиядәге безнең хезмәттәшләрнең зур хезмәте. Яңартылган объектларны махсус комиссия көзен кабул итәргә тиеш. Руслан Хөснетдинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Моннан нәкъ 25 ел элек Татарстан авиакомпаниясенә караган самолет Афганистанга әсирлеккә төшә. Бер ел эчендә экипаж шул ук очкычка утырып кача да. Аларның батырлыгы турында буынга тапшырып киләләр. Вакыйгалар Кандагар дип исемләнгән нәфис фильм өчендә нигез булды. Тарихи вакыйга турында тулырак Ради Гыймаев. Менә ул Ил-76 очкычының туган ягыбызга әйләнеп кайту мизгелләре. Экипажны каһарманнар кебек каршылар. Талиплар белән алга таба хокук сакчылары шертәчәк. 2010 елда бу вакыйгалар Россия кинематографиясында да эз калдырды. Әйдә баручы артистлар катнашында фильм төшерделәр. Барысы да гамәлдәге кебек күрсәтелде дияшәк Кандагар тоткыннары соңрак. 1995 елның 3 августында Әфган хакимияте өчен патрон һәм амуниция ташый торган очкыч була ул. 7 кешелек экипажны әсирлеккә алалар. Допрашивает Мулла Амар, главный талиб. Мине сорауларга китерделәр. Нәрсә ташыйсыз дип кызыксындылар. Ә мин каян әйтә алыйм? Иекне ачып карарга рөхсәт ителми бит. Каршы әйтә башладык. Башка мылтык башы белән суктылар да каядыр алып киттеләр. Эсселек үстенә су һәм ризык җитмәү, рухи киеренкелек, исламга күчергәндә башларыннан һәммәсе дә узган. Ә менә туган як белән элемтәне көйләү Минтимер Шәймиев һәм аның вәкиле Тимур Акулов ярдәме белән мөмкин булды. Вы мусульмане талибы, я мусульманин, знающий арабский язык. Давайте будем говорить на языке Корана. Мин аларга үземнең мөселман икәнемне әйттем. Әйдәгез, Коръән телендә аралашыйк, алайса дип тәкъдим иттем. Гарәпчә бик белмиләр икән. Тәрҗемәче аша сүз алып бардык. Гарәпчә белүем аша үземә ышаныч уятканмындыр дип саныйм. 1996 елның 16 августында очкычка даими хезмәт күрсәтергә кирәк дип төркемнәрен шунда туплап, безнең самолетны күккә күтәрәләр алар. Ярты гасырдан соң ватандашыбыз Михаил Девятаев батырлыгы шулай кабатлана. Это потом уже начинаешь осознавать там какие-то риски. Әсирлектә иң кыены билгесезлек, күпмегә сузылуын әйтеп булмый бит. Качып китүгә без узак әзерләндек. Безнең өчен бердән-бер мөмкинлек иде. Я бәхет елмая һәм язмыш безнең яклы була, я киресенчә. Иран аша Россия учучылары Казанга 19 августка каршы төндә төшеп утырды. Командир Владимир Шарпатов белән икенче учучы Газинер Хайруллинны Россия каһарманнары дип таныдылар. Башкалары күкрәгән батырлык ордены бизей. Ради Гыймаев, Дмитрий Аринин, Яңа Гасыр каналы.
Ул да самолетта очып килеп, Мәскәүгә парашют белән төшәр иде дә бит, әмма бу юлы поездда барырга туры килә. Россиянең иң өлкән десантчысы, Бөек Ватан сугышы ветераны, якташыбыз 95 яшьлек Павел Клетнев һава десантчылары көнен Кызыл мәйданда каршылый. Ана мондагы бәйрәмгә командование шәхсән чакырган. Мәскәүдән безнең репортаж. 95-тә булса да, ул әле дә хәрбиләр сафында. Павел Клетнев Татарстанның иң өлкән десантчысы. Бу көннәрдә ул Мәскәүдә иде. Аны һава десант гаскәрләре оешуның 90 еллыгына махсус чакырдылар. Никто, кроме нас. Ура! Десантчыны сәфәргә узган атнада бер төркем кадетлар белән бергә без дә озаткан идек. Прибыли проводить вас в город Москву. Павел Кузьмич Мәскәүдә 4 көн булды. Анда бәйрәмгә дип бөтен илдән иң лаеклы һәм танылган десантчылар җыелды. Экскурсияләр, күңелле очрашулар, күптән түгел ачылган хәрби көчләр гыйбадәтханәсенә бару. Бу көннәр вакыйгаларга бик бай булган. Бүген шундый рәхәт һәм дулкынландыргыч көн, барысы да искә төшә, ничек тәрбияләндек, яшәдек, күңелдәге хисләрне аңлатып бетереп булмый. Павел Кузьмич 1942 елда фронтка китә. Венгрия, Австрия, Чехословакияны азат итүдә катнаша. Безнең тамашачыларга ул ел саен җиңү көнендә парашюттан сикерү белән дә билгеле. Бу кадрлар 2018 елда төшерелгән. Кызганычка теләге бик көчле булса да, быел хыялы тормышка ашмый кала. В прошлом году, в 2019 году... Соңгы тапкыр парашюттан узган ел җиңү көнендә Ешкыралыда сикергән идек. Быел табиблар рөхсәт итмәде инде. Минемчә, Павел Кузьмич яшь буынга үрнәк алу өчен чын легенда. Кыюлык, тәвәккәллек һәм җитдилек. Һава десант гаскәрләрен шулай сыйфатлыйлар. Десантчыларның төп бурычларының берсе үзләреннән соң лаеклы алмаш тәрбияләү. Илгиз Шакуров, Дина Газалиева, Матвей Шинкаренко, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы. Вассерман, Сиднев һәм Стагниенко ни өчен лаешка килергә җыена, что, где, когда уенына кем һәм кайчан леге алачак. Бу хакта Реальное время интернет басмасында укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Орлов токымлатларны хәтта чит илләрдә дә яхшы беләләр. Началось все с него, да. Он как бы родоначальник нашего конного завода. Яңа Шишмә районында яшәүче Скоковлар моңа ничек ирешкән? Атлар турында Руслан Сынҗанов. Аларга көннең салкын булуда пандемияда комачауламый. Ничек китмәскә сагындык, бик нык сагындык. Беренче масса күләм йөгерү ярышларын Илдар Сафиуллинда күреп кайтты. Казанның ТЭЦ-3 оешмасының ТГК-16 энергокомпания станциясында бүген өйрәнүләр үтте. Янәсе, резервуарларның берсеннән мазут агып чыккан, әйләнә тирәгә зыян китермәс өчен бик тиз һәм төгәл эш итәргә кирәк. Коткаручылар һәм белгечләрнең әзерлек дәрәҗәсе турында алдагы материалда. В результате разрыва ячейки мазутного резерва номер 4 произошел разрыв моста с выбросом за облавание. Өйрәнүләр тәртибе буенча оешмадагы слесарь резервуардан мазут агып чыгуын күреп ала. Шунда ук цехта ремонт эшләре туктатылды. Ә хезмәткәрләр бу урыннан чыгып китте. Безнең разлив килеп чыга 200 квадратный метр. Без беренче булып штатта тормаган аварийный коткаручыларны разведкага җибәрәбез. Безнең мондый учениялар айга бер тапкыр була. Темаларын үзгәртеп торабыз. Саклаучы киемнәрдәге коткаручылар зыян күргән бер кешене куркыныч урыннан алып чыкты. Аңа беренче медицина ярдәме күрсәтеп, ашыгыч ярдәм бригадасына тапшырдылар. Оператив хезмәткәрләр авария булган урыннан мазутны суыртып алалар. Аннан соң янгын сөндерүчеләр эшкә кереште. Ут капмасын өчен махсус сыекча сиптерделәр. Это может повлечь за собой мазут җирне пешерәтергә мөмкин. Әгәр ул резервуардан тулысынча агып чыкса, яңгыр, кар сулары ага торган кыюларга да кушылырга мөмкин. Нәтиҗәдә коткаручылар һәм белгечләрнең әзерлеге югары бәяләнде. Гомумән ТГК-16 станцияларында гадәттән тыш хәлләрне булдырмау һәм иминлек мәсьәләсенә зур җаваплылык белән карыйлар. Мондый өйрәнүләр ай саен уза. Коронавируска җавап итеп яңа рекорд куймакчылар иде. Бу якшәмбе Россия буенча меңләгән спортчы йөгергә чыкты. Калининградтан алып Хабаровскига кадәр илнең 85 шәһәре. Аларга Татарстан егет-кызлары да кушылды. Безнекеләр кайда йөгерде соң? 3, 2, 1, старт! Старт сызыгына баскан йөгерүчеләр бу вакыйгада катнашуына ышанырга да, ышанмаска да белми кебек. Үз изоляция һәм 4 айлык шикләүдән соң бу шатлыктан йөгерү. Бүгенге стартлар пандемия белән бәйле беренче масса күләм спорт чарасы булып тора. Әлбәттә, иминлек чарасы белән бәйле берничә таләпне үтәргә кирәк. Монда йөгерү осталыгыннан тыш, биттә маска, кулда перчаткада булырга тиеш. Һәм игътибар итсәк, старттан бары тик
бишәр кеше генә кузгалып китә. Бу әлбәттә барысы да иминлек чарасы белән бәйле. Бу чара 31 майда узарга тиеш иде. Кичектерделәр. Мондый ярыш якшәмбе көнне Россиянең 30 шәһәрендә оештырылды. Ил буенча 50 меңгә якын кеше бер үк вакытта старттан кузгала. Шуннан карап җиңүче шәһәр билгеләнә. 2 ел рәттән Казан йөгерешчеләр башкаласы исемен яулаган иде. Быел да шуңа дәгъва кылды. Казаннан Зөлфия 21 километрга әзерләнә. Ире Артем үзе 20 дә хатынына көч биреп торырга дип килгән. Буш кул белән түгел, зур плакатка шигъри юллар язган. Соңгы тапкыр 6 октябрьдә. Уже почти Ярты ел үтте. Ничегрәк әзерләндегез? Пандемия булды бит. Йөгрә. Баулудан килгән Алексидров финишка иң беренче булып килде. Бу уңышка ирешүемә авыл хезмәте ярдәм итте ди чемпион. 3 ай авылда булдым, агрофитнес белән шөгыльләндем. Печән чабу, хуҗалык эшләре, мал-туар, бакча һәм башкалар. Шуңа да физик әзерлек яхшы, ярыш бик сагындырды. Хатын-кызлар арасында Удмуртиядан килгән София Ватушева җиңүче. Теләк булса, битлек перчатка комачауламый, салкынча һава торышы файдага гына. Это первый старт за лето. Карантиннан соң беренче ярыш бит бу, дулкынландыра. Дөрес, мин йөгерү белән профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнәм, тырышып әзерләндем. Татарстан егете Ринас Әхмәдиев Мәскәүдәге ярым марафонда җиңүче булды. Ул 21 километрны 1 сәгать 4 минут 24 секундта үтте. Браво, Ринас, браво! Финишка килгән һәр кеше истәлекле бүләк һәм медальләргә ия булды. Ярыш төгәлләнсә дә, сезон әле ачыла, көзгә Казанда йөгерү буенча чираттагы ярыш узарга тиеш. Илдар Сафиуллин, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Пляждагы регби чемпионнары кайтты. Казанның Зилан кызлар командасы Мәскәүдә үткән Россия чемпионатында җиңү яулады. Финалда алар Торпеда трудовые резервы командасын 1 балл айырмасы белән уткан. Бүген алар Казанга чемпионатның алтын кубогын да алып кайттылар. Кулда алтын кубок булганда кыйып яуган яңгыр да кәефне төшерә алмый. Шуңа да Казанның вокзал капкасыннан алар команда белән чыга. 6-5 исәбе белән Зеланд Мәскәүнең Торпеда трудовые резервы командасын финалда җиңә. Уен бик кызу барды, ләкин без бирешмәдек ди команда капитаны. Мин бик горурланам һәрбер командадагы кыз белән. Безнең 2 бик яхшы тренер бар. Аларның ярдәмлеге белән, аларның дөрес сүзе белән без бу результатка килдек. Зеланд командасы 1 ел элек кенә тупланса да, первый песок дип аталган турнирда 2нче урын яулаган була инде. Бу кубок аларның 2нче зур казанышы. Призлы урынга өметләнеп барган идек без. Инде беренче уеннан карагач, күрдек, беренче урын алырга була. Кызлар бик тырыштылар. Беренче урын алдык. Бу җиңүне республикасының тайсырының 100 еллыгына багышлыйбыз. Соңгы 2 елда республикада регбига игътибар артты. Физкультура укытучылары регби уйнарга өйрәтелә, яңа биналар төзелә, тренерларны барлыйлар, студентларның да кызыксынуы арткан. Республика строит. Казанда Яңа Савин районында ябык манеж төзелә. Күптән түгел Тулпар стадионы төзекләндерелде. Ул хәзер барлык халыкара стандартларга туры килә. Бик зур эш башкарылган. Хәзер аның нәтиҗәсе дә булырга тиеш. Кызларны тагын ярыш көтә. 2 атнадан алар кабат Мәскәүгә юл тотачак. Анда регби җиде федераль лигасының беренче туры үтәчәк. Илгиз Шакуров, Энҗи Насыйбуллина, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген яшьләребез абруйлы иҗат вәкилләре белән очрашты. Монда Равил Харисов, Рөстәм Закиров, Резидә Шәрәфиева, Рөстәм Асаевлар катнашты. Сүз иҗтимагый тормышта милләтне саклауда артистларның роле, халык алдындагы җаваплылыгы турында барды. Әлбәттә, популяр җырларда яңгырады. Рөстәм Асаев исә эстрадага тәртип кертү өчен артистларны җыеп тора торган орган булырга тиешлеген дә ассызыклады. Әйткән сүзләребез дә бары тик беренчедән сыйфатлы, затлы булырга тиеш, шулай халыкка аңлаешлы булырга тиеш. Быел Татар атлары заводы оешуга 100 ел тула. Бер гасырлык юбилейны бер туган Скоковлардан башка күз алдына да китереп булмый. Аларның заводы бары тик чемпионнар гына әзерли. Татар Орлов юртакларын чит илләрдә дә бик яхшы беләләр. Ә бит кайчандыр беренче атны алыр өчен джип машинасын сатырга да туры килгән. Данлыклы ат заводында Руслан Хасныдинов булып кайтты. Вот с этого красавца большеглазого и начался наш конный завод. Безне биказ каршылый Николай Скоков 2006 елда сатып алган. Атларны ул кечкенәдән ярата, әмма 27 елдан бу төп шөгыльне әверелер дип әлбәттә уйламаган. Глаза вот арабской лошади у них вот такие яркие, выразительные.
Николай Скоковка Орлов йортакларының чиста нәселен булдыру өчен иң яхшы атлар эзләргә туры килгән. Аларны Киров өлкәсеннән Пермь крае һәм Алтайдан алып кайталар. Мәскәүдә аукционнарда да катнашканнар. На сегодняшний день имеем 140 голов лошадей. Хәзергә Орлов токымлы 140 атыбыз бар. Ат абзарлары, бокслар барысы да замана таләпләренә туры китереп төзелде. Башкача була да алмый. Быел без Татарстанның данлыклы бренды исемен яуладык. Татар атлары заводы районның Петропавл бистәсе авылы халкын эшче дә иткән. Монда 40 кеше көч куя. У нас поголовье тоже увеличивается. Атларның баш саны артканнан арта, шуңа да быел 27 урынга исәпләнгән яңа абзар төзибез. 3 гектар җирләре бар, анда ат көтү көтәләр, иген шәшәләр. Быел махсус техника кайтартырга туры килгән. Иратларның тырышлыгын районда гына түгел, республикада да күрәләр. Скоковлар атчылыкны һәм ат спортын үстерү буенча президент программасында даими катнаша икән. Казан ипподромында атларын тотуга ел сайын Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы аларга субсидия бирә. Ребята с других регионов нам просто завидуют. Башка төбәкләр безгә хәтта көнләшеп тә карый кебек. Казан ипподромы иң яхшылардан санала. Ярдәм булгач эшлисе генә килеп тора. Ат чабышларында 50 төрле кубок белән бүләкләнгәннәр. Татар Орлов йортагын бөтен илләрдә дә яхшы беләләр. 3 ат хәтта Ким Чен Ын полкында хезмәт итә. Безнең чабыш атлары Кытай, Әфганстан, Казакстан, Кыргызстан һәм әлбәттә Россиянең күп кенә төбәкләрендә дә таралган. Яңа Шишмә районыннан Руслан Сыдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм безнең каналда гына калыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 267-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда сүрән көн саклана. Төнлә ява башлаган яңгыр иртәнгә кими. Циклон тәэсирендә кайбер районнарда яңгыр явачак. Иртән һәм көндез урыны белән көчле җил булу ихтимал. Төньяк көнчыгышта һава шартлары үзгәрми диярлек. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә, Менделеевста иртән ява башлаган вак яңгыр кичкә табагына туктый. Алда көннәрдә шактый җылыта, шулай да урыны белән яшелле яңгыр вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта сүрән көн көтелә. Явым-төшемнәр юк диярлек. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә яңгыр яумаячак, шулай да болытлы көн саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта температура бераз күтәрелә, явым-төшемнәр кими. Бер урында яңгыр яуса, башка җирдә һич шиксез кояш булачак ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль җирләр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Без операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә хәтта некроз стадиясендәге буыннарны торгызырга алынабыз. Доктор Озка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә ышанырсыз. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6,5 тысяч рублей в месяц. Звони 295 77 77. Акбарсдомнан фатирлар, ипотека аена 6500 сумнан. Без кайда, егеш шунда. Төгәлрәк мәгълүмат өчен Казандагы телефон 295 77 77 номеры буенча яисә akbars.com.ru сайтында. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми. Көн болытлы булачак, 24 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 55%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.